الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله كتب الإحسان على كل شيء رواه مسلم. Bu hadis bizning Muslim jiyintig'ida keladigan sahih hadislardan kelar. Bu Abi Ya'la Shaddad ibn Aws ismli sahobadan rivoyat qilinadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan: "Innalloha katabal ihsana ala kulli shay'in." Durustlikda Alloh taolo har bir narsaga yaxshilikni buyurgandi. Ya'ni narsa degan so'z Alloh subhanahu va taolo musulmonlarga mana biz narsagini ishlasak-da, kishilar bilan nini muomala qilsak-da, biz buni yaxshi etib boshqarib chiqarishga tiyishmiz. Bu butun narsaga qog'liq. Bu dunyoviy masalalarga-da, diniy masalalarga-da, mana biz namozimizni o'qiymiz ekanmiz, eng yaxshi etib o'qib chiqarishga tiyishmiz. Biror dunyoviy ish ishlaymiz ekanmi, biz uni yaxshi etib o'targa ishlab chiqarishga tiyishmiz. Ham kishilar bilan munosabat qilganda da, kishilarning haqqini o'taganda da, eng zo'r haq bitina tiyanilar haqqini o'taganda da biz nashu ularga igiliklikni ham shularning haqqini o'taganda yaxshi etib o'targa, yaxshi etib yordam etirga tiyishmiz. Har bir narsada сөйләштегенә күршеләр хакында, кардәшләр хакы, туганнар хакына har bir ishda da biz jirina jitkirib o'targa tiyishmiz. Ayda yarый deb булырга тиеш түгел. Һәм икенче хадистә дә килә, бигрәктә эшкә кагылганда инде Аллаһ субханаһу тәала яратады, jirina jitkirib эшләгән эшләрне ди. Шуңа күрә без нәрсәдә алынсак, ayda ярар дип эшләргә тиеш түгел без. Дөнья эшендә дә, мондый дини эштә дә инде гыйбадат кылганда да, мәсәлән, тахарат алабыз икән, җиренә җиткереп алырга, ярый инде булай да дип түгел, намаз укыйбыз икән, тиз-тиз генә анда гимнастика ясап алырга түгел, әйдә ярый инде дип түгел, әничә җиренә җиткереп, әйбәтләп рукукта торып, әйбәтләп сәҗдәләрендә торып, туйтып җиренә җиткерергә тиешбез. Һәр бер нәрсәне дә инде яхшы итеп үтәлергә тиеш. Таралды бит инде хәтәгә эш эшләгәндә дә, бигрәк тә кешегә эшләгәндә, әйдә ярый инде моңа дип кенә теге Али хилилегенә эшләп китәләр. Мусульман кешесе алай түгел, Аллаһ Таала күреп тора, Аллаһ Таала әмер итте миңа, һәр бер нәрсәне яхшы итеп эшләргә, булдыра алганча, көчемнән килгәнчә яхшы итеп үтәргә тиешмен дип теге насовистиләр бит инде. Шулай итеп насовист әйбәтләп эшләп бирергә тиешбез инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху әмер итте дә, һәр бер нәрсә яхшылыклык кирәк, игелеклек кирәк, имә җиренә җиткерәм һәм мисал китерде. فإذا قتلتم فأحسنوا قتلته وإذا ذبحتم فأحسنوا ذبحته وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته دي. Һәм мисал китерде. Хайваннар белән, курбан чалу белән. Әгәр дә берәрегез ди курбан чала икән, ягъни хайван чала икән, гомумән инде. Хайванны суя икән, иманда ит өчен манда, акыйк өчен манда Охшар өчен нинди генә сәбәп булмасын, хайванны чала икән ди, иң яхшы с наилучшим образом инде русча әйтсәк, иң яхшы ни белән, юл белән чалырга тиеш инде. Һәм ди, шу пычагы кайралган булырга тиеш ди. Ни өчен ди? Җаны тизрәк, җиңелрәк чыксын өчен ди. Рамда Аллаһ субханаһу тәала пәйгамбәрбез аша безгә өйрәтә, хәтта хайваннарга килгәндә дә biz hayvanlarga da yaxşı münasibət күрсәтергә тиешбез. Суйганда да аларны газапламыйча, аларга авырттырмыйча, үткән пычак белән сизми дә калырдай тиз генә суйып атырга тиешбез. Чөнки газаплану ярамый, әгәр дә үтмәс пычак белән анда аларны тилмертәбез, газаплыйбыз икән, безгә гынах була. Чөнки Аллаһның әмерен үтәмәгән булабыз. Шушы хайваннарга карата да без мәрхәмәтле булырга тиешбез. Мәрхәмәтле булырга тиешбез. Иң беренче пычагыбызны кайрап, икенчедән хайванга пычакны күрсәтергә ярамый, бары тик хайванны яткыргач кына, күзен каплагач кына пычакны чыгарып, тиз генә чыгарга тиешбез. Хәтта галимнәр әйтә, ислам дине шундый мәрхәмәтле дин, хәтта хайванны куркытырга да ярамый ди, пычак күрсәтеп ди. Нинди мәрхәмәтле дин. Хәтта шушы хайванны инде үтерәбез, име? Шул вакытта да без аңа мәрхәмәтле булырга тиешбез.
Куркытып, аны күрсәтергә тиеш түгел. Һәм хайван суйганда икенче хайваннар күреп куркып торырга тиешләр түгел. Бу шарт булып тора, шулай ислам динендә шушы хайван чалганда калган хайваннар күрергә тиеш түгел. Күргәч, куркалар, курку күрә. Күрәсезме, шундый рәхимле дин, хәтта хайваннарга да нинди мөнәсәбәт булырга тиеш. Исламны өйрәнгән саен шундый гүзәл дин шаккатасың. Хәтта хайваннарга да шундый мөнәсәбәттә, кешеләргә инде якыннарыбызга, тәниләре, туганнарга инде уйлап бетергесез, әйтеп бетергесез, мәрхәмәтлек, ягымлылык булырга хайваннарга шундый мөнәсәбәт булган инде. Һәм хайванны ниткәндә суйганда шул галимнәр әйтә инде, шул бугазы һәм ике кан тамыры иң беренче чиратта суйылырга тиеш инде ди. Шушы шарт булып тора ди, хайван суйганда шушы ике венасы дигән кан тамыры һәм бугазы киселгәч ди, аның җан чыгуы ди тизрәк була диләр инде. Галимнәр әйтә инде. Шуңа хайван суйганда шул агъзаларын иң беренче чиратта суйырга кирәк ди инде. Һәм хайванны ди бүтән төрле нәрсәләр белән ди үтергә ярамый ди инде. Мәсәлән, анда кувалды белән башына сугылганда яки анда ток белән биреп ди, анда газаплап үтергә ярамый ди. Бары тик нашу динебез кушканча пычак белән генә суйылырга тиеш ди инде. Шушы ниләребез инде, хайваннарыбыз инде. Һәм хайван суганда шулай бисмилла, Аллаһу акбар дип әйтелеп суйылырга тиеш ди инде. Менә шушы хадистә инде әйтәсе килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең инде тереклеккә карата гомумән бите җанварларга караганда да инде мусульман кешесе мәрхәмәтле, рәхимле булырга тиеш һәм бите эшендә җиренә җиткереп эшләргә тиеш ди инде. Хәтта менә шушы хайваннарга килгәндә дә инде. Шуңа күрә бу хадисне безгә гамәлдә кулланырга кирәк. Бу беренче хадис булды. Икенче хадисыбыз عن أبي ذر جندب بن جنادة وعن عبد الرحمن بن معاذ بن جبل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت واتبع سيئة حسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن رواه الترمذي. Bu Tirmizi'nin عندك تران صحيح حديثlerden عن أبي ذر جندب بن جنادة isimli sahabadan ki hem indi o sahabe Muaz ibn Jabal aytganında hem Muaz ibn Jabal Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den işitken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ittaqillah haythuman kunta di. Allah'tan kork di, kayılarına bulmasan da di. Yani Müslüman kişisi uyunda bulama, meşitte bulama, kibette bulama, işte bulama, seferde bulama her vakitte de Allah'tan korkarga tiyiş. Ул сизергә тиеш, Аллаһ Тәгалә нәрсә күреп тора, һәм гөнаһлы гамәлләрдән тыелырга тиеш. Була бит шундый кешеләр теге әти-әнисе янында булганда, өйдә булганда ул шундый теге намазын да укыганда харамнан да тыела, әмма ләкин сәфәргә бер кая чыгып китә икән, туганнары, якыннары әти-әнисе күрми, ул намазын да укымый анда, әзрәк шиертеп та алырга мөмкин име. Төрле фәхишлекләр эшләргә мөмкин инде. Чөнки ул аның әти-әнисе юганда, туганнары юганда, якыннары юк, бер кеше күрми, яки ял итәргә китә бер шитилгә име, бер кеше дә күрми, рәхәтләнә әле монда да бинеп, төрле фәхишлекләр эшләргә дип. Бу хадис әйтә, кая гына булсаң да Аллаһтан курк ди. Әти-әнин, туганнарын, якыннарын, авылдашларын күрмәсә дә ди, сине Аллаһ Тәгалә күрә ди. Син Аллаһтан куркып, тыелырга тиешсең төрле бузыклыклардан. Еракта буласыңмы, син якында буласыңмы? Һәр вакытта да без сизергә тиешбез. Аллаһ Тәгалә күреп тора. Идәмә без кая гына булмасак та Аллаһның күргәнлеген тыйып яшәргә тиешбез. Гөнаһлардан, бузыклык гамәлләрдән тыелырга. Ва атби сайyi'atal hasanata tamhuha. Әгәр дә бер бузыклык эшләсәң ди, бер гөнаһлы гамәл кылып куйсаң ди, аның артыннан бер изгелек эшлә ди. Һәм ул шушы изгелеген гөнаһны сөртәчәк ди. Yani biz bitinde kişiler nişik kine tırışsak da takva bulurga, imanlı bulurga da bər hatalarına kişiler bitin. Ya bir naşar iş işlep koyurga mümkün, biz bir günahqa düşürge mümkün bizime. Hem şunu anlap, tevbeye kelip biz onun артынан bir izgilik işlep koyurga tiyişiz. Yani şu izgi gameli biz
Шушы эшләгән начар гамәлебезне сүтсен өчен. Шуңа күрә без хаталандык икән, ашыгыйк изгелек кылырга. Һәм ислам динендә инәбе дигән, бездә бит инде тәүбә дигән әйбер бар, әйме? Тәүбә. Эшләгән гөнаһтан тыелу, туктап калу. Бар безнең динебездә инәбе дигән нәрсә. Тәүбәдән нәрсәсе белән аерыла? Инәбе ул Аллаһка кайту. Аллаһка кайту ничек? Гөнаһтан тыелдың, изге гамәлләреңне арттырдың. Ягъни изге гамәлләрне күбрәк кыла башлыйсың. Аллаһка кайтасың, Аллаһка якынаясың. Тәүбә дә яхшы, ә инәбе менә Аллаһка кайту яхшырак гамәл булып тора. Чөнки син тәүбә кылдың, гөнаһтан тукталдың, алхамдулилlah, моңа аҗр савабың була. Әмма ләкин син нәрсә? Изге гамәлләрне арттырмыйсың. Әмма ләкин инәбе кылсаң, тәүбә белән изгелекләрне арттырсаң, инде бу хәерлерәк. Чөнки шушы изге гамәлләрең, шушы кылган гөнаһларыңны сүртәчәк, гафу итүгә бер сәбәп булачак инде. Ва халикин нас би хулукин хасан. Һәм кешеләр белән күркәм муамаләдә булды. Без сөйләшәбез бит инде ислам динен күркәм холыкларын өйрәнәбез. Мусульман кешесе дә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям кешеләр белән күркәм муамаләдә булырга тиеш ди. Ягъни йомшак, яхшы сүзләр генә әйтеп, аларны рәнҗетмичә, зулымлык кылмыйча, бары тик гадел булып, аларга ихсан кылып, ягъни шушы изге гамәлләр, игелекле булып, мәрхәмәтле булып яшәргә тиеш. Менә шушы кешеләр белән мөнәсәбәт кылганда да күркәм холыклы булырга тиеш инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям монда безгә әмер итеп әйтә. Кешеләр белән күркәм муамаләдә яшәгез инде. Һәм менә шушы хадисендә нәрсә һәр вакытта да иң беренче булды. Аллаһ Тәгалә күреп торуын тоерга тиешбез инде. Икенчесе, нинди дә булса начарлык эшләде икән, яхшылык эшләп куярга тиешбез. Һәм кешеләр белән булганда күркәм муамаләдә булырга тиешбез инде. Һәм беренчесен әйттек инде, беренче хадисте алдык инде, һәрбер нәрсәгә дә яхшы итеп эшләргә тиешбез инде. Һәм хәтта хайваннарга килгәндә дә мәрхәмәтле булырга тиешбез инде. Менә бу хадисләрдән чыккан шушы файдалар булды. Аллаһ Тәгалә тәүфик бирсен, шушыларны гамәлебездә кулланып, шушы хадисләр белән инде яшәргә, тормышка ашырырга инде. Без әйттек, гамәлсез гыйлем ул файдасыз дидек. Шулай бит, киресенчә безгә капма-каршы булачак инде. Кыямәт көнендә киләчәк, менә син мине өйрәндең, әмма ләкин гамәл кылмадың дип Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйткәч, Qur'an oldu hujjatun lak aw alayk. Qur'an ди, яки ди синең өчен шафаат кылачак ди Qur'an кыямәт көнендә, яки сиңа каршы булачак ди. Әгәр дә без менә шушы Qur'анны укыйбыз, өйрәнәбез, галимнәр әйтә, монда Qur'анга түгел, гомумән гыйлем инде. Гыйлемне өйрәнәбез, Qur'анны өйрәнү бит шул гыйлемнең бер төре. Шулай хадисләр өйрәнү гыйлемнең бер төре. Шулай бит шушы гыйлемне өйрәнәбез икән һәм гамәл кылмыйбыз икән, кыямәт көненә безгә каршысы булачак. Син мине өйрәндең, гамәл кылмадың ди. Шуңа күрә без тырышырга тиешбез, менә шушы укыган гыйлемнәрне, хадисләрне анда гамәлебездә кулланырга. Гамәлебездә куллансак, кыямәт көндә безгә шафаатчы булачак. Менә укыды, өйрәнде, гамәл кылды дип инде. Шушы гыйлемнәребез инде. Шуңа күрә тагын бер тапкыр кабатлап әйтәм, нәрсә өйрәндек, тормышка ашырга омтылык, өйрәник, нәфсебезне тәрбиялик, шушы хадисләр белән инде. Кыямәт көндә хәсрәттә булмасын өчен инде, безгә каршы килмәсен өчен инде. Субханакаллаһу бихамдика ва ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.